Гадәттә мин менә бәләкәй вакыттан өйрәнгән менә китаплар укып, заманында телевизор булмаганда, хәзер дә шунда дәвам итәм. Мин журналларны гел укып барам. Менә соңгы вакытта миндә кызыксыну уятты безнең мирас дигән. Безнең мирас бик мені җәлеп итте нәрсәләр, анда күренекле шәхесләр турында күп языла, тарихи материаллар, музыкага, әдәбиятка кагылышлы бик яхшы истәлекләр. Мирас бит ул аның сүзе дә истәлекләр белән бәйләнгән. Мин инде менә бәлки белә торгансыз шәхесләр турында язам, китап та чыгардым. Сәнгать җылдызлар дигән. Шуңа күрә редакторлар мине хуплап үзләренә чакырып торалар. Марш шуны яз әле. Менә бу турыда, бу шәхес турында яз әле. Мин рәхәтләнеп аларга килеп материаллар тапшырам. Чыга тора, рәхмәт аларга. Аннары миңа бик коллектив ошый монда. Аларның менә дизайнер белән эшләүче туташ бик матур Визи, Ильян да бар бит аның, ул җәлеп итәргә кирәк. Төрле рәсемнәр белән. Аннары соң диапазоны бик киң. Монда нәрсә генә юк. Монда әдәби мирас, әдәби мирас, музыка турында да булды. Менә мин Сәйдәш маршы турында бик кызыклы яздым, истәлекләр. Монда нәрсә генә юк. Менә шуңа күрә мин журнал укучылар, газет укырга яратучыларга просто аларны эндәлим. Кыйммәт түгел бит ул. Сатып алып укып карагыз, аннары аңларсыз, телевизор әллә ни бирмәй безгә. Менә элеккеге традиция буенча без журнал, газетлар аркылы информация алабыз, мәгълүмат алабыз, кызыксыну туа сәнгатькә. Сәнгати журнал икән. Менә шуңа күрә мин сезне өндим. Һәрберегез язылыгыз безнең мирас журналына. Аннары күптән түгел, менә 9-нчы санда минем чыкты бик кызыклы бер истәлек. 1968 елның айында біз бер төркем сәнгать әһелләре, мин анда иң яшь идем. Алар арасында берсе аның Айрат Арсланов иде. Айрат Арсланов, Илһам Шакиров, Марат Ахметов, скрипкачы, Венера Шарипова, җырчы, Рөстәм Яхин, безнең данлыклы композиторыбыз. Миңа бәхет татыды, шулар арасында беренче мәртәбә капиталистик илгә чыгып, үзебезнең сәнгатебезне таныштырырга, үзебезнең музыканы. Бу беренче мәртәбә булды. Аңа кадәр капиталистик илгә чыгармаганнар. Шушында без шундый бәхетле бер мизгелгә тап булдык. Аларның бабалары, шул фин татарларының ниндидер бик уже вафат булган, революциягә кадәр бер бабалары ки чыгарган. Ул кине бер туташ җырлаганда. Тавышы шундый түбән, моңлы, әзрәк Нәфисә Василова тавышына охшаган иде. Шуны тыңлагач без шаккаттык. Каян бу җыр? Бездә Татарстанда юк бит ул җыр. Бездә буны язып алырга кирәк. Сүзләре шундый. Күңелемнән китмик һич тә минем сөекле өлкәем, анда минем сөйгән халкым, анда газиз, анда минем сөйгән халкым, анда газиз әнкәем. Шул кадәр сагышлы җыр, без шул кадәр безгә тәэсир итте. Без аны отып алып, нотага салып Казанга кайттык. Илһам әтә, мин моны яздырам ди. Рөстәм абый әтә, син ди моны фортепиано белән, моны оркестр кирәк ди. Мин сиңа ди оркестрга язып бирәм ди. Мин тоже кайттыга хор өчен эшләдем моны. Җыр-бий ансамбленә бирдем. Алар Нәки Шәмбәтнең юбилеенда җырладылар. Менә шуннан соң Илһам радиодан бирә башладылар. Рөстәм абый язган симфоник оркестрга аккомпанемент.
Шуннан кейін таралып кетті, біз алып қайтқан кейін. Біз шотландық енді, шапырылмадық, біз алып қайттық, мақтанмадық. Әлі бір жерше жырлаймын, әлі сразу таралды. Мына бір оннан жерше аңын жырлайлар қазір. Игрек та мені шады ирқамнан түш, нешімісің әлі, Руслан Бахадур жырлады. Bir gene işittim ben arada. No şarjı Ruslan Bahadır. Şulay ettirip bana bizim Tatarlar yüzlerden onun jo'g'otmaylar ekan degan fikrga keldik biz. Shu Tatarlari da ne bizning o'tdagi chet elliklarga berilmish o'zlarining mo'ng'ul jilvari bilan yaşaylar, tiyatrolar koyarlar, balalar, Tatarcha bitinisi, Tatarcha o'qiylar, İslam yurti var, sonunda bütün şeyler beyleyen motoruna ulu apalar, şey oturarlar, yığılışarlar İslam yurtunda. Yaşlarının ayrım salonu var, onlar bilen de görüştük biz. Görüştük gerek değil, her biriyle jırlap, bayan yap, onlarga bizden ilerini tanıştırdık Dağıstan'daga. Onların bizden jırlar, onda şatlıklı jırlar bulmadı. Hazır nişiktir buna, gel şoşunday mo'ng'ul, sog'ishli jırlar. Yüzleri çıkargan edi. Halk jırları deb sanag'anda ular bilmaylar da kim çıkargan bu jırni. Bizler de bilmaydi. Sözümün ahırında aytam, miras, mana şoşu miras basıp çıkardı amin. Notasında. Qaybirevler anı foydalanırgan ekan. Sözlerim bilmese sözlerden onda yazdım. Fasilitler. Men takdim etilgan jurtchilarga, yosh jurtchilarga mana shu jurni biz Finlandiya mamlakatidan o'tgan jurni programmalarni yig'laslar bu bir javhar deb atadi. Millatimizning jurlari orasidan javhar jur deb aytiladi.